Ай сәхнә эшчесе, утларны ныграк кабыз. Күрсәтәбез сәхнәдән дусларга телсез авыз. Хәерле кич, Казан. Хәерле кич, кадерле дуслар, мөхтәрәм җәмәгать. Әле былтыр гына без сезнең каршыда, нәкъ шушы сәхнәдә шамаламадык тамашасын күрсәткән идек. Быел инде менә телсез авыз. Ник телсез авыз икән аңлатып тормыйм, чөнки бүгенге көндә күп сөйләшергә ярамый, Аллам сакласын. Рәхмәт. Инде 2018 елга тамам, 2019 ел дөбер шатыр иттереп тормышыбыз буйлап атлый. Ләкин 2018 елга әйләнеп кайтсаң, ул бик бай булды вакыйгаларга. Не башланып китсә, ул инде Олимпиада белән, аннан соң дәвам итә. Путинны сайладык, аннан соң футбол типтек, һәм башкалар. Ләкин мин әйтеп үткән әлеге вакыйгалар белән түгел, бер вакыйга белән ул әлбәттә һич шиксез илебезнең тарихына язылып калачак. Аны бөтен кеше белә. Аның турында бәк күп гәпләштеләр. П хәрефенә башлана. Нинди вакыйга булды ул? Кычкырып әйтегез, курыкмагыз. Дөрестән дә Петросян үзенең хатыны белән аерылды. Бөтен кеше шуның турында сөйләштеләр, аралаштылар. Тагын берсе булды. Ансы инде әлбәттә пенсион реформа. Менә бу залда ак яулыклы әбиләр утыралар, бабайлар утыралар менә монда. Алар кояш кебек балкып утыра. Алар бәхетле. Да, ничек бәхетле булмасынлар, потому что пенсияла. Безгә ул пенсияны Гыймалай тауларына менгереп аттылар. Хәзер яшьләр сөйләшә бит. Пионер була алмадык, комсомол була алмадык. Пенсионер да була алмабыз ахыры диләр. Хәзер нәрсә эшләмә, пенсионер реформа үзенең вәкаләтләренә иреште, үзенең эшен башлап җибәрде. Һәм шушы пенсионер реформа аркасында нәрсәләр килеп чыкканын без сезнең белән бер заводчына кереп карыйбыз.